Адәм балаларын тәрбияләп, ризыкландырып торучы, безне бу дөньяга сынау өчен генә китергән, иллә мәгәр сынау өчен генә, лиябелүәкүм әйюкүм әхсәну гамәлә, сезнең кайсыгыз яхшырак, миңа якынрак булыр өчен гамәл кылыр икәнлекне белер өчен, сынар өчен дөньяга китердем, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Шушы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнергә, шуның белән киләчәктә гамәл кылырга насыйп кылса иде. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ла такуну кәлләзина калу сами'на ва хум ла ясмаун." Эй мөэмин мөселманнар, Аллаһ Тәгалә дәшә. Ишеттек дип әйткән кешеләр кебек. Ләкин чынлыкта ишетмәгән кешеләр кебек булмагыз, ди. Ишетегез, ди Аллаһ Тәгалә. Тыңлап кына тормагыз, ди. Ишетегез, ди. Бар җәмәгать тыңлап тору. Менә әгәр дә эткә, мәчегә сөйләсәң, берәр сыерга, берәр хайванга сөйләсәң, ул да сиңа ничектер карап тора. Ләкин ул ишетми. Ишетми дигән сүз аңламый ул. Һәм шулай ук җәмәгать карау белән күрү дә бар. Аллаһ Тәгалә күрегез ди, гыйбрәтләнегез ди, карап торыгыз гына дими. Шуңа күрә җәмәгать менә бу җомга намазына килүебезнең дә безнең Максаты, ният, ул төптән үк Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиешле. Гыйлем алу һәм шуның белән гамәл кылу, гыйбрәтләнү. Чөнки җәмәгать әгәр дә адәм баласы гыйбрәтләнмәсә, дәрес ала белмәсә, Аллаһ Тәгалә аларны чагыштыра, инһум илля кәл ән'ам ди. Алар терлекләр кебек ди. Терлекләрне дә чакырган вакытта бозауны үзенә күрә чакырабыз, сыерны үзенә көтүдән каршы алган вакытта үзегез беләсез ничек дәшкәннәрен. Исемнәрен ишетү белән йөгереп киләләр. Песиләрне дә чакыру бар, этләрне дә чакыру бар. Ләкин алар шушы чакырганны гына беләләр ди, башканы юк. Ләкин мөмин мөселманнар ишеткәннән соң нәрсә дип әйтәләр? Ягъни Аллаһ әйтте дигәнне ишеткәч. Һәм Мухаммәд пәйгамбәр әйтте дигәнне ишеткәннән соң алар әйтәләр Сәми'на ва атана дип. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтәләр ди. Менә бездә ул бармы, юкмы? Без әйтәбез, ишеттек, без аны беләбез. Берәр әйтсәң, шулай эшләргә кирәк бит. Беләм. Әллә белми дип уйладыңмы? Дип әйтәләр. Әллә белми дип уйладыңмы мине? Әйе, чөнки белмисең, чөнки гамәл кылмыйсың. Гамәл кыла башлагач кына белгәнгә саналасың. Менә җәмәгать безнең иманыбызның зәгыйфьлеген күрсәтә торган һәм иман зәгыйфь булгач, мөселманнар үзләре дә зәгыйфьләнә. Менә җәмәгать бүгенгесе көндә без барыбыз да күреп торабыз нинди хәлләр барганын. Җир белән тигезлиләр мөселманнарны. Менә бүгенгесе көндә шушы гарәп илендә, Палестинада, 2 меңнән артык бала үлде. 2000-нән артык бала үлде бомба астында. Алар террористлар түгел. 5000-нән артык зурлар һәм яралылар. Хәтта аларның техникалары да юк, яхшылап завалларны, теге хәрабәләрне чистартырга, аннан һич югы мәетләрне алып чыгарга да мөмкинчелекләре юк. Һәм җәмәгать күрәсең, кайвакытта кайбер кешеләрнең йөрәкләре еламый түгел, хәтта керфекләре дә селкенми. Моңа эчләре пошып җәмәгать. Моңа эчләре пошып, хәтта без бит инде гаеплибез яһүдләрне, яһүд диябез, Америка диябез. Әлбәттә, Америка ул җәмәгать, ул явызлык оясы ул. Дөньядагы кешеләрне бутап, сугыштырып акча эшләүче. Шушыны кырыйдан карап торып тәм табучы иблис, шайтан. Бөтен сугышларны чыгаручы ул. Әлбәттә, ләкин җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм мөселманнарның кайгысында, мәшәкатендә, проблемаларында беркемне дә гаепләмәгән. Гаепләгән мөселманнарны. Яһүдләр үзләре плакатлар тотып, яһүд, еврейләр чыктылар мөселманнарны яклап, Палестина мөселманнарын яклап, менә бу мөселманнарга һөҗүм итүче, бомбалаган, бомбалаганнарга каршы сионистский режим. Чын яһүдләр чыктылар. Тәүрат китабы белән гамәл кылучы яһүдләр мөселманнарны якладылар. Монда җәмәгать әйтәсе килә, начар милләт юк. Явызлар бар. Начар милләт юк. Ләкин һәрбер милләттә үзенең явызлары бар. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадис бар. Әбу Дауд Сахих Әбу Дауд хадисләр җыентыгында килә. Ибн Гумәрдән, Габдулла ибн Гумәрдән, радияллаһу анһу. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Сахабәләренә. Бу хәдистә җәмәгать алдан әйтәсем килә, чирләрне чир. Мөселман өммәте чирләгән чирләрне әйтә баштан Аллаһ Аллаһның илчесе. Мөселманнар чирләгән чирләрне санап китә һәм аннарысын шушы чирдән котылу өчен даруын күрсәткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Шушы хәдиснең ахырында. Иң беренчесе. Бу былай башлый хәдисне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Иза табаягтум бил айна. Әгәр дә ди, сез ди бер вакытны ялган рәвештә процент алу өчен сату алу итә башласагыз ди. Менә мәсәлән, бер кеше 100 сумны бирде, әйтә 120 сум итеп кайтарасың ди. Бу ачыктан ачык риба. Ләкин бу бик зур кытчыккыч зур харам. Алу да бирү дә. Ләкин пәйгамбәребез әйткән бу сату алу очрагы, бу хәйләләп риба булмасын дип әйтеп, ләкин чынлыкта асылда риба алу максаты белән сату һәм алу. Әгәр дә сез ди шушылай эшли башласагыз ди, хәйлә белән ди риба ала башласагыз, ул вакытта ди Аллаһ Тәгаләнең җәмәгать газабы килә. Ва ахазтум азнабал бакар. Сыерның койрыкларын тота башласагыз ди, ягъни туры мәгънәдә түгел. Сыер артыннан йөри башласагыз ди. Терлек бу сыер гына түгел, үгез дә керә шунда, сарык та, кәҗәсе дә, башкасы да. Ягъни шушы мал артыннан йөри башласагыз, дөньягызны онытып, ахирәтегезне, дөньягызны онытып түгел, дөньяга күңелегезне биреп, ахирәтегезне онытсагыз ди. Аннары соң Ва радитум биззар'i һәм шушы терлекләрегезне ашату өчен ди кырга чыгып эшләсәгез, бакчалар, кырлар булдырсагыз, ягъни болар начар эш түгел. Шунда ук әйтеп куям. Болар хәтта сөннәт. Чәчү белән шөгыльләнү, сарыклар, терлекләр үстерү, үрчетү. Ләкин шулар аркасында ди, динегезне онытсагыз ди, кимчелек китерә башласагыз. Мәсәлән, дөнья аркасында ул мәчеткә йөрми, дөнья аркасында ул намаз укымый, дөнья аркасында ул җомгага килми, дөнья аркасында барысы да. Варадыйтум биззарай. Риза булсагыз, үзегезнең ди шушы чәчүлекләрегездә ятуны кәсеп итсәгез. Ва тарактумул җиһад фи сәбилилләһ. Аллаһ юлында ди тырышмый башласагыз, кымшанмый башласагыз, селкенми башласагыз. Телегез белән дә, тел белән җиһад кылу бар. Аңлату, тырышу дигән сүз. Кул белән җиһад кылу бар, аяк белән җиһад кылу бар, күз белән җиһад кылу бар, колак белән җиһад кылу бар. Тырышу. Каләм белән җиһад кылу бар. Файдалы хезмәтләр язасың. Җиһад. Берсен дә шуның эшләмисең. Яхшылыкны да күрмисең. Телең дә начарлыктан тыймый. Яхшылыкка өндәми. Аягың йөреми Аллаһ юлында. Кулың белән Аллаһ ризалыгы өчен бер нәрсә дә эшләмисең. Җиһадны ыргыттың. Ул кылыч тотып, сугыш кырына чыгу гына түгел, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, шушы вакытта, шушы гаепләрегез өчен ди, нәрсә ди? Саллаталлаһу алейкум зуллән. Сезгә Аллаһ Тәгалә хурлыкны, түбәнлекне җибәреп, шушы хурлыкны, түбәнлекне сезгә хуҗа итәр ди. Саллаталлаһ, солтан итәр ди. Хурлык, түбәнлек астында яшәячәксез ди. Ул җәзаны Аллаһ Тәгалә алмас. Селкенә дә алмассыз, бер нәрсә эшли алмассыз. Менә карагыз, бөтен мөмин мөселман илләре 20 23-ме, 26-мы гарәп илләре бөтенесе карап торалар. Бөтенесе карап торалар шушында. Ник бер сүз, ник бер сүз әйтсеннәр, урамга чыгудан кала. Җәмәгать алмас ул хурлыкны, ди. Кайчанга хәтле? Түбәнлекне алмас. Хәтта тәрҗиу илә диникум. Динегезгә кире кайтканчыга хәтле, ди. Әгәр динегезгә кайтсагыз, хәтта пәйгамбәребез моны диннән чыгу дип бәяләгән. Әгәр дә шушы ялган рәвештә сату-алу белән шөгыльләнсәгез, аңлатып китәм инде, әгәр бер кеше акча алу нияте белән рибага процентка акча алырга ярамый, бирергә ярамый. Бер кешедән барып әйберен ала. Мәсәлән, әйтик, машина дип. 100 меңгә машина алды ди. 100 меңгә. Рассрочкага бүлеп-бүлеп түләргә. Мәсәлән, бер елга. Рөхсәт. Рассрочкага ярый. 100 мең дип әйтте. Ләкин теге кеше, сатып алган кеше яңадан монарга бара да, бу машинаны кире сатып ала әле миннән ди, акчага ди. 90 меңгә яки 80 меңгә ди. Ярар ди, сатып ала да акчасын бирә, ләкин баштагы бәяне түләп бетерә. Бу риба алды. Хәйлә. Баштагы сөйләшенгән бәяне түләп бетерә, ләкин киредән шушы саткан машинасын шушы сатып алган кешедән кире сатып алды 90 меңгә. Ләкин җәмәгать баштагы бәяне түләп бетерә. Вакыты килеп җиткәнчегә хәтле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм шушындый хәйләләр белән эшли башласагыз ди, бу кешеләргә Аллаһ Тәгалә җибәрә хурлыкны. Терлекләр белән шөгыльләнеп динегезгә кимчелек китерсәгез, дөнья белән шөгыльләнеп дигән сүз. Кырларыгыз белән, бакчаларыгыз белән шөгыльләнеп, азан әйтелә ул җәмәгать, азан әйткән вакытта, азан әйткәндә эшләргә ярамый дигәнне белә, керәгенә таянып тыңлап тора азан әйтеп бетергәнне, аннары соң яңадан эшенә тотына ул. Намаз юк. Динсезлек. Җиһадны ыргытты, селкенми дә. Дин, менә җәмәгать без үзебезгә сорау бирергә тиешлебез. Нәрсә эшләдек без дин өчен, ислам өчен нәрсә эшләдек? Нинди файда китердек ислам өчен? Җиһад, нинди җиһад? Аллаһ каршысында нинди ислам өчен нинди файда китердем дип әйтербез. Менә җәмәгать мөселманнарның шушындый дәрәҗәгә төшүләренә беркем дә гаепле түгел, мөселманнар үзләре. Менә җәмәгать сүз уңаеннан әйтим, менә шушы инде яһүдләр турында сүз чыккач, аларның премьер-министрлары булган дүртенче премьер-министр тарихта. Алар бит инде Палестинага килеп урнашкан халык 48 нче елны. Дәүләт ясыйлар. Премьер-министрлар барлыкка килә. Бу хатын-кыз премьер-министр. Голдмайер дигән премьер-министр. Анырга килеп әйтәләр, менә сез мөселманнар белән хәзер конфликтка кердегез. Ә бит беләсезме, мөселманнарның, дип әйтәләр инде, пәйгамбәрләре әйтеп калдырган, ике арада сугыш булачак һәм мөселманнар җиңәчәк дип әйткән бит. Сез аны беләсезме дип сораганнар. Шушы премьер-министрдан. Әлбәттә беләм ди. Бу ди Тәуратта язылган ди. Тәурат нинди китап ул? Ул яһүдләрнең китабы, ул Муса галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгаләнең сөекле, яраткан пәйгамбәренә иңдергән китап Тәурат. Шуның өчен бүгенгесе көндә Тәуратны укыган ортодоксальный яһүдләр чыктылар урамга. Палестина безнең җир түгел дип. Бу болар җәмәгать дәүләт төзеделәр. Һәм бу әйтә, әлбәттә ди, мөселманнар җиңәчәкләрен беләбез ди, Тәуратта язылган ди. Бу җәмәгать уйлап чыгарылган сүз түгел, аларның үзләренең әйткән сүзләре Тәуратта язылган ди. Булачак ди бу ди. Ләкин курыкмагыз ди, бу мөселманнар безне җиңми ди. Ник алай дип әйтәсез ди? Хатын-кыз. Акыллы, гыйлемле җиңә алмаячаклар алар безне ди. Бу мөселманнар түгел алар ди. Ни, ни өчен алай әйтәсең? Ни өчен алай әйтәсез? Шуннан әйтәм ди. Алар ди, җомгага ди киләләр ди мәчетне тутырып ди. Ләкин мин аларны күргәнем юк ди, иртәнге намазда җомгага килгән кебек килгәннәрен ди. Иртәнге намазга җомгага килгән кебек килә башласалар ди, менә шул вакытта куркыныч алар ди. Кемнәр гаепле? Чөнки җәмәгать, карагыз, безгә беркемнең дә сүзе кирәкми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Ләү я'ламуна ма фиһимә ләәтәүһүмә вәләү хабуан. Карагыз. Әгәр дә шушы ике намазда, ди, кич белән укыла торган йөстү намазында һәм иртәнге намазда, ди, нәрсә барлыгын белсәләр иде, ди, пәйгамбәребез әйткән, шуышып булса да килерләр иде, ди, җәмәгать. Анда килгән кешегә Аллаһ Тәгаләнең яклавы, саклавы, ярдәме, бәрәкәте, көтелмәгән җирдән уңышлар. Пәйгамбәребез боларның берсен дә санамаган. Белсәләр иде анда нәрсә булганын ди. Әйтмәгән пәйгамбәребез хәтта. Монда бөтен нәрсә. Бу бердәмлек. Җомгада 30-40 кеше менә җәмәгать. Ә иртә белән намазда әле әлхәмдүлилләһ анарга шатланабыз. 10 кеше, менә бүген 17 кеше. Ләкин җомгага килә торган кешеләр барысы да монда булырга тиеш иртәнге намазда. Чөнки җәмәгать алар Мухаммедур Расулуллаһ дип әйттеләр. Аллаһның илчесе Мухаммед дип әйттеләр. Моны белделәр җәмәгать. Ислам диненә һөҗүм итүчеләр дә беләләр. Әгәр алар ди, иртә белән намазга йомшак түшәкләрен калдырып, без бит ислам дине өчен тырышу, моның өчен дә адәм баласы тырышмаса, әгәр түшәген дә калдырып, юрганын ачып, тәһарәт алып мәчеткә килә алмаса, кая инде мөселманнар җиңү яуласын? Юк. Юк андый мөселманнар ди, шушы хатын-кыз әйтә. Юк андый хатын-кызлар, э, андый э, мөселманнар ди. Менә алар ди, менә шушылай була башласалар, иртәнге намазга тутыра башласалар мәчетне, җомга намазына килгән кебек. Менә шул вакытта без куркабыз ди. Бу җәмәгать әйтелгән 74 нче 1974 нче елга хәтле. Һәм менә без, җәмәгать, хәзер инде уйларга тиешлебез. Без кем яклы? Без ислам дине өчен файда китерә алабызмы, китерергә телибезме, юкмы? Әллә без ислам дине күтәрелмәсен, артмасын, Куәтләнмәсен дип тырышучылармы? Әлбәттә, икенчесе булачакбыз, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга хәерле гомерләр, саулык, сәламәтлек, көчле, куәтле иман насыйп итсә иде. Кыерсытылучы мөэмин мөселманнарны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә якласа иде, сакласа иде. Шушы җимерекләр астында калып үлгән мөэмин мөселман кардәшләребезнең Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шаһитлар дәрәҗәсен биреп җәннәтлек кылса иде. Шушы балаларын кыямәт көннәрендә әти-әниләренә шәфәгатьче кылса иде. Аллаһумма агиззал ислам вал муслимин. Аллаһумма әзилля ширкә вал мушрикин. Аллаһумма ансурил муслимина фи кулли мәкан. Аллаһумма ансурил ислам вал муслимина фи Газза. Аллаһумма ансурил муслимина фи Газза. Аллаһумма ансурил муслимина фи Газза. Аллаһумма даммир әгъдаана ва әгъдаахум. Аллаһумма даммир әгъдаахум. Аллаһумма маззикхум шарра мумаззак. Аллаһ